Татарның дүрт кыйбла белән яшәүчеләренең киләчәге юк дигән сүзе күземә ташланды. Ул шигырь былай яңгырый. Алга көн чыгышыннан, уңга көн уртасыннан, артка көн батышыннан, сулга көн уртасыннан. Архон Енеси язмалары шушы хакта. Мәдәрис кушылып былай дей: Мин киткәч тә әллә ни үзгәрмәс. Мин киткәч тә сезгә калачак, актарылып булып киләчәктә оеп явачак. Мин киткәч тә әллә ни үзгәрмәс. Татар халкы сыер савашак, һәм вакытлы түрәләре аның иман шартын тартып алачак. Мин тәгәрәп үскән үзәннәрнең уртасыннан инеш агачак. Шул инешне бетерергә үчегеп, Мәскәү тагын анын табачак. Бушлап кигән татар балалары шуны үтәп хәлдән таячак. Уйламагыз, мондагылар безне аяр диеп, аямаячак. Үз телләрен белмәс малайлары калдырачак безне таякка. Шундый хәлдә милләт ничек инде тәпи китсен, бассын аякка. Бауырларга, бөйрләргә салды, баш миенә катты. Бар күңеллелек бөтен дөньяда. Бар бер ян бүген. Нәрсәдән бу? Мин беләм, бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Ирексездән бу дулкынландыргыч мизгелләрдә әлеге шигъри юллар искә төшә. Бөек Тукаебызны бүләк иткән язның 126 апреле аеруча матур килде. Безнең көннәр ташу кебек шаулап килер. Үткәннәрне генә түгел, киләчәгеңне сагынам, сагынам сине бөек татар иле. Үткәннәрне генә түгел, киләчәгеңне сагынам, сагынам сине бөек татар иле. Үткәннәрне генә түгел, киләчәгеңне сагынам, сагынам сине бөек татар иле. Үткәннәрне генә түгел, киләчәгеңне сагынам.